Хәерле көн, Татарстан, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Ел тәмамланып килгәндә тагын бер милләтпәрвәр шәхесебез Искәндәр Исмәгыйль улы Биктахиров арабыздан мәңгелеккә китеп барды. Татарстанның халык артисты күңелләребезгә яткәр, Мәдинәм Гөлкәем, Ак яулыклы әнием минем җырлары, Шахта, Әллүки, Зиләйлүк кебек халык көйләрен үзенчәлекле итеп башкаруы белән якын иде. Безнең телерадио компания фондында аның концертларының видео һәм аудио язмалары саклана. Бүген сезнең игътибарга Искәндәр Биктахировка багышланган замандаш циклыннан эшләнгән тапшыруны карарга тәкъдим итәбез. Миңа 7 җырны пластинкага язылырга насип булды, төрле пластинкаларда. Татар халык җырларында Дүртөйле айлар гөнәем җыры, Луиза Батыр Болгарының менә бу бәхетем ашкышы һәм Ак яулыклы әнием 4 булды. Аннан соң иң беренчесе Туган тел җыры булды, Татарстан дәүләт җыр ансамбле белән. Хәзерге эстрадага мин Искәндәр Биктахиров булып килеп җиттем икән, ул үзе бер шатлык. Югалып калмадым. Мине батырмаска, югалтмаска минем күп еллар элек эшләп килгән, табып, халыкка җырлаган җырларым яшәртә. Яшәртә һәм яшәтә. Халык көйләре бит бер кайда китми. Искәндәр бик күп җырлар отты, ул билгеле. Нәрсә дип әйтим, фольклор белән тоже бик нык таныш булды, ул әйбәт булды аның репертуары. Әти гармунчы иде. Менә шушы әтидән калган. Музыкаль инструмент әтидән калган. Туганнан туган бер абзыебыз Өтөймәт авылында шул гармуннары төзәтүче Сибгат абый, шуны хәтерлим әле, шушы инструментны да тальянканы да нитеп төзәтеп ясаганын. Әни моңланып, җырлап җибәргәнен дә хәтерлим. Нидә пешмакта дибез инде, ашу ягында инде, мич каршы шунда. Шулай итеп моңланганын хәтерлим, соңыннан гына белдем инде, җыр ансамбленә килгәч, өммәләрдә тула басабыз ди. Шул Сәйдәшев көйләре кергән булган инде, мин хәтерлим бер 7-8-10 яшьлек малай булганмындыр, менә шул истә калган әнинең шулай моңлануы. Бик моңлы итеп матур тавышы язылган кассетасы да бар әле миндә. Чәчләреңә япкан ак яулыгың, бик килешән икән йөзеңә. Ак яулыгың төсле, ак күңелең, саф күңелең шаула күзеңдә. Ак төсләрне әллә күрсәгәнгә, чәчләреңдә бүген ак синең, күңел күгемдәге якты кояш, ак яулыклы әнием минем. Энекәшләр, абыйлар, баяннар да уйнадылар инде. Урамнарда бирәвир, абыларның ике мыңая.
Армиядан кайткачтан мин Лениногорскийның авиация заводына эшкә кердем. Кичке институтта укый башладым. Нефть һәм газ промышленности институты. Аннан соң инде минем теләгем каяда булса, ничек тә булса Казанда сәнгать дөньясына керү, студентлар арасына керү, укуны дәвам итәргә кирәк. Җыр-биян сәмлегенә килеп кердем. Мине алыгыз әле зинһар өчен дип Геннадий Скалозубовка әйттем соңыннан. Bütün малайларны тезереп, бастырып, ансамбльнең рәвешенә китереп бастырдылар, менә шулай. Шуның өчен ул яктан да карыйлар икән алар. Кызларны бастырдылар, бой буенча инде җегетләрне матур итеп бастырдылар. Мин шул нигә керә алмадым. Шуннан әйдә, нитегез оформляйте, әйдәгез документларын алыгыз, теркәгез дип дигән кебек инде әйтте Скалозубов. Һәм шулар арасында мин беренче халык артисты булдым. Татарстан дәүләт җыр-бия ансамбльдә эшләгән чакта Мәскәүдән бит мелодия фирмасы килә иде, ул бик озакка киләләр алар. Татарстан радиосында, менә Горький урамында шундалар урнашып, алар үзләренең техникасы белән, үзләренең тавыш режиссеры белән килеп, тулысынча Татарстанның җыр, музыка байлыгын яздырып китәләр. Симфоник оркестрлар языла, җыр-бия ансамбль языла, айрым җырчылар языла. Шунда җыр-бия ансамблендә миңа җырларга туры килде. Абдулла Тукайның туган тел җырын ниндидер бер чиратта бер концертта ничектер куркып кына Венера Хасановна миңа биргән ие. Әйбәт кенә килеп чыкты бугай. Минем репертуарда мин җырлый ала дигән фикер туып калды. Һәм фирма мелодия фирмасы килгәннән соң инде Tahir Якубов килеп китеп кенә, күренгәләп кенә китә иде. Аңа ышаныч аз иде дигән фикер булды инде. Венера Хасановна әзер булалы Искәндәр диде. Иртәгә языласы көнне әйттеләрме? Бер көн алдан уйлап карагыз. Беренче максатым җыр-бия ансамбльдән ничек тә китеп эстрадага күчү. Ул заманда гомумән айрым күчеп сине эстрада беркем дә көтеп тормый, айрым эшләү, бригада эшләү бик авыр иде. Ничек эшләргә була? Җырлар яздырам, популярлык арта. Популярлык арткачтан үзеңә эшләргә мөмкинчелек тә була. Мин инде җыр-бия ансамбльдә эшлим, әмма ләкин эстрадага бер җырчы кирәк була, йөреп кайтам шунда. Вафира ханым белән дә бераз эшләдем. Аннан соң Рима Ибраһимова җырчы кирәк иде. Алар үзләренә алдылар. Шулай итеп алар белән эшләдем. Менә шулай әкреләп мин ничектер җиңел генә мин эстрадага күчтем. Илһам абый рәвешен кабатларга тырыштым мин, аңлы рәвештә. Матур итеп чыгып, әле чит илләрдә, Тунисларда булганда бәрхет костюмнар тиктеп кайттым мин. Bir өлкән буын артист әйттинне, карасин моны бу мишәрне. Нигә эстрадага чыгарга, җырчы буларак эстрадага чыгарга җыена, бик заманы платформалар сатып алып, ниндер микрофон алдым әле. Башкалар дип шул алга әйтәйин, башкалар джинсылар тиеп алып кайталар сатырга. Бу сәхнәгә ниләр концерт киемнәре тиеп кайта дип. Искәндәр искиткеч эшләде, әйбәт эшләде ул. Эшкә ничек карый, шунысы белән нитәсең бит инде. Нәрсә бәя бирәсең дигәндәй. Әйбәт, Искәндәр беркайчан да ялкауланып калмый, әйтегәндә арак эчеп җырмый дигән шикелле. Шундый тәртипле малай иде инде, тәртипле. Эстрада аңлашып яшәмичә мөмкин түгел, төрле хәлләр була. Һәм шушы төрле хәлләр, төрле ызгыш булса да,
Иң соңында шушы бригаданың төп җырчысы гаепле итеп куялар. Чөнки филармония һәрбер бүлегендә артист булам да, артист була алмыйча калган кешеләр утыра. Буларны сөйләргә була бит инде. Артист булырга килеп кергән кешеләр һәрбер бүлектә утыра, үзләре артист була алмаганда, менә шулай итеп һәрберсен игәүләп, кайызлап утыралар. Әлбәттә, җырчыны гаеплиләр. Музыкантлар ниләр тәртип бозып нитеп кайтсалар да, шуларга ниндидер сүз әйтеп акланырга тырышканда да җырчыны гаеплиләр. Шул хәл Габдулла Рәхим кулы белән дә булды. Тиз генә куып чыгаргандай чыгарып җибәрделәр аны. Әле бер заман шундый сөйләшү вакытында Әлфия Павзалова, әлбәттә инде җырчыны гаеплиләр. Менә йөреп карасыннар алар дип, әле мине яклап шулай әйткәнен хәтерлим. Менә чыгып йөреп карасыннар әле алар, шул музыкантларны тотып, коллективны тотып, туплап, шуның өстенә сәхнәдә чыгып җырларга кирәк. Шуның өстендә сбор турында да уйларга кирәк. Хәтер бик Әлфия апа матур итеп яклап әйткән сүзен хәтерлим эстрада бүлегендә. Җир әйләнә, җыр әйләнә, бездә әйләнә гәлә, мәхәббәт җипләре белән мәңге бәйләнә гәлә. Мин җырламаган чакта, идә чакта бер генә дә тик тормыйм. Bütün әйберне үзем эшләргә тырышам. Ул менә бу йортны төзегәндә кирпечләрне салуда, бүлемнәрне бүлүдә, бу кафелләрне дә, җылы идәннәрне ясауда, бу 2 этажлы йортның электрларын, челтәрен ясауда, сантехниканы ясауда, бөтенесендә, мунчаны шул бурасы һәм түбәсен ясадылар да, bütün эшке эшләрен, бөтенесен үзем эшләдем инде. Мин бер генә минутка да тик тора алмыйм. Әле яшь җегет чагымда общежитие торабыз. Бер 5 минутка ятып торсам да, туктале, миннән башка каядыр нәрсәдер булуы мөмкин, ничек шулай ятып торырга мөмкин дип, тиз генә торып чыгып китәм, этажларда җырып нитеп инде шул аралашып дигәндәй. Менә бу өстәлдә шулай антикварный кибеттән алынган. Моның рәвеше бик начар хәлдә иде, менә матурлап нитеп. Өсте дә бик начар иде, өстен аннан бик тә чист тартып, аксыл агач төсенә барып җитеп, шулай итеп буяп куйдым инде. Антиквар кызы. Матур бит. Мин теге борынгы әйберләргә бер дә битараф түгел. Агачтан гына булмас, ул башка рәвештәге әйберләр булса да, шуларны ничек саклап рәвешкә кертеп матур итәсем килә, һәм дә ул файдалы әйбергә әйләнүен телим мин. Тормыш кочагында икәү яшагында бер-беребезне үзлеп сөйгәнгә алтын күскенен дә басу киңлегендә утырттык без яп-яш иманна. Нигездә бәхет ачкыч ул үзеңнән тора дип уйлыйсың, уйлыйм мин. Чөнки минем әйтә торган сүзем бар. Ихлаем үзең ярдәм бир, ихлаем үзең җайла. Менә шулай шуны эшләргә ярдәм ит әле, ихлаем дип. Шулай сорыйм мин, үз сүзем белән. Ойлаган юлың белән эшеңне дәвам итсәң, ул үзенә күрә үз бәхетең. Һәм менә гаиләгә кайтып килгәндә гел юлда дип әйтүем инде. Гел юлда йөреп, балаларны үстерергә кирәк. Мин 10 ел факияны эшләтмәдем. Беренчедән танылган артист. Балаларын әйле-шәйле булып, Алла сакласын дип инде. Бик курка идем. Укыгандан иткәндә төрле хәл, төрле нәрсә булырга мөмкин. Юлдан язырга бала чагага озак түгел хәзер. Шуңа күрә эшләмичә балалар карап утырды. Ул медсестра, шәфкать туташы булып эшли иде бит инде 10 еллап, менә шулай.
Барбір әйбәт бит инде икенче бала тугаштан дәле 10 яшка кадәр дигән сүз бит ул. Ике малай булырга тиеш, мен фотографияга шикелле хәзер дә күз алдымда. Мин ата кепка белән бастырам, үземнең әти белән ниндер параллель китерәмдер инде. Һәм минем янда гымба шикелле ике малай басып тора. Менә хәзер дә күз алдымда, әле балалар тумаган әле, иләнгән генә булганмындыр, иләнгән чөк хәтта дип уйлыйм әле. Менә шулай ук булып та чыкты ул. Нәкъ шулай булды. Шаккаткыч ул. Күз алдыма китергән әйбер шулай итеп килеп чыкты ул. Инде икенче малай туганда әле хатын әйтеп куйды. Икенчесе кыз булыр инде дип уйлаган идем дигән була. Юк, мәйтәм, мин ике малай буласын белдем дидем. Инде киленебез Гөлчәчә Гайфетдинова, Татарстан атказан артисткасы, ниде Камал театрында бик әйдәп баручы актриса, бик таныклы. Яшьлек изләрне тынгы тапмам микән җаныма эзләп кайтсам яшьлек изләрне тынгы тапмам микән җаныма. Дөньяның шуна кадәр матур яклары бар. Шул матурлыкны файдаланыйк, шуңа сөйнейк. Шунардан илһам алып яшик, дип әйтәсем килә. Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктахировның татар сәнгатенә керткән өлеше, аның иҗаты, шәхесе күңелләребездә якты ядкар булып саклансын иде. Мин Әхмәтҗан сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Якыннарыгызның кадерен белеп яшәгез. Исән, имин булыгыз.